الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Бөтен дөньяларны, бөтен аләмнәрне юктан бар итүче Аллаһ Субханаһу ва Тааля хәмд булсын. Ике дөньяга рәхмәт булу җәмеш пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлламгә күңел түләр белән чыккан саба шәрифләребез ирешсен. Һәм бу изге җомга көннәрендә җомга намазларына җыелган барча дин кардәшләребезгә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтләре булсын. Җәмәгать, инде менә Рамазан айының 9 көнендә без инде берничә сәгатьтән соң бу көн дә тамамлана. Һәм шулай җәмәгать Рамазан ае да тиз генә уза да китә. Һәм инде җәмәгать менә шул Рамазан айларында кылган гыйбадәтләребезне, изгелекләребезне безгә сакларга кирәк. Һәм иң беренче нәрсәдән сакларга кирәк? Безнең телебездән. Шул безнең телебез җәмәгать без сизмәгән хәлдә бөтен изгелекләребезне, гыйбадәтләребезне юкка чыгарырга мөмкин. Аның турында Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм нәрсә диде? Кайчан аның янына килделәр сәхабәләр һәм сорадылар: "Эй пәйгамбәр, бер хатын-кыз бар, көне төне намаз укый, төннәр белән тәһәҗҗүдләр укый, көндезге вакытта ураза бер калдырмыйча тотып тора, бөтен нәфелләре белән, бөтен нәрсәләре белән. Ләкин ди теле бик ачы. Күршеләре курка ди бу хатын кыздан. Аның теленнән, ачылыгыннан. Һәм шунда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи нәрсә диде? Ла хайра фихи. Фиха. Ул хатын кызда бернинди хәерлек юк. Бүтән риваятта аның урыны җәһәннәмдә дип әйтте Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Менә монда да бу хадистә дә ураза килә. Намаз килә, гыйбадәтне яхшы кыла бу хатын-кыз. Ләкин менә тел сәбәпле җәһәннәмгә кереп китә. Шуңа күрә аерым гөнаһ бар, телнең афәтләре дип атала. Телнең афәтләре. Һәм бер вакыт Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм янына бер сахаба килде, Убат ибн Амир дигән кеше һәм әйтте: "Эй Расулуллаһ, Ничек безгә ди котылырга бу дөньяда? Нәрсә, нинди якларны кайгыртырга дип әйтте. Шунда пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм моңа әйтте: "Амсик алейка лисанак." Үзең телеңне тотып тор. Сакла телеңне. Һәм ди синдә булган нәрсәгә икенче киңәш риза бул. Менә сиңа Аллаһ нинди нәрсә бирде? Байлыктан, ризыктан, ифтарда сиңа нинди Аллаһ та ризык туры китерде, шул ризыкка э, риза бул. Һәм ди үзеңнең хаталарыңа, үзеңнең гөнаһларыңа елап тор. Кайгыртып тор үз гөнаһларыңны. Аллаһ та гафу итәме, юкмы? Ни өчен мин бу гөнаһны кылдым? Я Раббым, шул гөнаһларымны гафу ит дип, гөнаһларын өчен кайгыртып тор. Шул вакытта ди, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм котыласың ди. Һәм беренче киңәш котылыр өчен нәрсә диде? Телеңне сакла, телеңне тотып тор. Һәм бүтән бер хәдистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм нәрсә диде? Сез ди шул ике теш арасында булган нәрсәне сакласагыз һәм ике аяк арасында булган нәрсәне сакласагыз, Аллаһ Тәгалә сезгә ди җәннәтне вәгъдә итә. Вәгъдә итә, әгәр дә менә шул ике әйберне саклап торсагыз гөнаһтан. Һәм бүтән бер хәдистән Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм нәрсә диде? Кешеләрне ди шул җәһәннәмгә әйләндереп, шул битләре өсләренә төшергән әйбер телдән башка бармы? Юк ди. Юкмы? Шул җәһәннәмгә кыелып төшкәндә, менә кеше каядыр өстән егыла, Һәм менә җәһәннәмгә шулай егылган, өстән егылган кебек кеше бит өстенә егыла. Яки инде бу хәдистә килә, шул борын очына егыла. Башта шул борын очы кадала җиргә, җәһәннәмгә төшкәндә. Һәм ди менә шул, шулай әйләнеп, бит өстенә яки борын очына төшкән сәбәп ди, телдән башка бармы ди пәйгамбәр саллаллаху. Иң күп сәбәп шул булачак кыямәттә. Һәм җәмәгать сахабәләр бу нәрсәне бик яхшы аңлыйлар иде. Һәм шул телләр, телнең афәтеннән бик куркалар иде. Абу Бакр турында риваять ителә, телен чыгарып, менә шулай, ике бармак белән телен тотып тора иде. Һәм теле белән сөйләшә иде. Тик тор ди. Сөйләсәң яхшы сөйлә ди. Сөйләмәсәң бөтенләй сөйләмә ди. Абу Бакр шулай теле белән сөйләшә иде. Һәм бер вакыт моны Гумар күреп алды. Радиаллаһу анху. Һәм Гумар әйтә, "Эй, мусульманнарның халифәсе, амирул э, халифатул муслимин дип әйтте. Син ди нишләп болай телне чыгарып, шулай аны тотып торасың ди. Шунда Абу Бакр нәрсә ди? Кыямәт көнендә ди бер дә тәннең агзасы булмас ди кыямәт көнендә. Кайсы теленә шул телгә шикаять итмәгән ди. Менә Аллаһ Тәгалә безне кыямәт көндә гөнаһлар өчен сорый башлый. Һәм шунда безнең кулыбыз сөйли башлый, менә шундый фигыль кылдым. Безнең аягыбыз сөйли башлый, менә шундый җиргә бардым. Безнең аш казаныбыз сөйли башлый, менә шундый әйбер ашадым, эшкәрттем, харам булган әйберне. Һәм шунда ди кыямәттә бер дә тән әгъзасы калмас, телгә шикаять итмәгән ди. Телне гаепли, тел сәбәпле без мондый хәлгә калдык ди. Кул сөйли дә менә мин мондый-мондый гөнаһ кылдым, ләкин асыл сәбәбе тел булды ди. Аяк әйтә, менә шундый-шундый җиргә бардым, ләкин асыл сәбәп тел булды ди. Ашказан әйтә, менә шундый-шундый харам ризыкларны эшкәрттем, ләкин асыл сәбәп тел булды ди. Бер дә ди тән агзасы калмас, кайсы кыямәттә телгә теге шикаять итмәсә ди. Һәм ди Абу Бакрның шундый гадәте бар иде, бер кечкенә таш табып, авызга тыгып куя иде. Бер таш авызда йөртә иде. Ни өчен? Менә шул кирәкмәгән, аңламаган, белмәгән сүзләрне сөйләмәс өчен. Телдә бит инде таш, таш белән сөйләп булмый бит инде, телдә э, авызда тотканда. Һәм бер сөйлисе килсә, башта ташны тел чыгарырга кирәк авыздан, төкерергә кулга мәсәлән. Аннары гына сөйли кеше. Менә Абу Бакр шул ташны авызында йөрткән икән. Әгәр дә сорау бирсәләр дә, башта уйлый иде, ташны чыгарыргамы, юкмы авыздан. Шул сорауга җавап бирер өчен. Аның хәтле теге мөһим сораумы, юкмы? Аның хәтле мөһимме сүзме, юкмы? Ташны чыгарыргамы, юкмы авызымнан? Яки шундый хәлдә калыргамы? Таш белән. Шундый үзенә бер киртә куя иде. Тел белән сүз арасында. Менә бәлки җәмәгать безгә дә менә бу гадәтне бу айда Рамазан аенда кулланырга кирәк. Бер кечкенә әйбер алып, инде хаталанып йотып җибәрмәскә инде кирәк. Ләкин инде менә шулай авызыбызда йөртеп, бәлки шул кирәкмәгән сүзләрдән сакланырга кирәк. Шулай ук җәмәгать Ибн Аббастан риваять ителә, Ул да шулай тел белән сөйләшеп тора иде икән, Абу Бакр кебек. Телен эчен чыгарып, ике бармак белән тел тотып, шулай сөйләп ала иде. Һәм бер кеше шулай күрде дә әйтте: "Эй, Ибн Аббас, ни өчен ди син шулай тел белән сөйләшеп торасың?" ди. Шунда Ибн Аббас шулай әйтте: "Миңа хәтле иреште ди." Ягъни пәйгамбәрнең сүзләре. Кыямәт көнендә ди, э, Аллаһ Тәгаләнең кылы иң күбе үзенең теленә ачуланачак. Менә Аллаһ Тәгалә сорый башлый кыямәттә гөнаһлар өчен. Шунда иң зур зыян телдән килә икән. Телнең гөнаһы сәбәпле кеше шул үзенең изгелекләрен юкка чыгара икән. Һәм ди иң күбе Аллаһ Тәгаләнең кылы кыямәттә үзенең теленә ачуланачак. Менә син сәбәпле мин шундый хәлдә хәзер. Син булмаса идең, мин хәзер җәннәттә шундый фәлән-фәлән дәрәҗәгә җитер идем инде. Ә син сәбәпле минем бөтен эшләр шулай юкка чыга. Бәлки инде бөтенләй кеше җәһәннәмгә кереп китә шул тел сәбәпле. Һәм иң күбе ди үзенең теленә ачуланачак. Һәм Ибн Масудтан риваять ителә, шулай гумрада булганда, хаҗда булганда без инде башта таваф кылабыз, Аннары таваф кылганнан соң ике рәкәгать намаз укып алабыз. Аннары инде сагьи дигән Сафа Марва арасына барабыз. Чабырга, теге йөрергә. Һәм инде Марвага баска менгән саен анда беразна басып дога кылып алабыз сөннәт буенча. Аннары яңадан узып китәбез дә Менәбез Марвага, тауына, анда да бераз басып, бераз дога кылып алабыз. Шундый тәртибе бар, сөннәт буенча пәйгамбәр саллаллаху тәртип. Һәм менә Ибн Масуд шунда баскач, инде шундый дога кыла э, булган. Э, я Раббым, теге тел сөйләсә, хәерлекне сөйләсен, теге э, начарлык сөйләсә, сөйләмәсен. Шундый мәгънәдә сүзләр әйтә иде. Һәм монда янда бит инде кешеләр, Ибн Масуд, э, хөрмәтле сахаба, галим сахаба, һәм бу сүзне ишетеп алдылар. Һәм әйтәләр, эй, Ибн Масуд, син бу сүзне сөйлисең үз теге теләгең беләнме? Яки пәйгамбәрдән нәрсәдер ишеттең? Ни өчен болай әйтәсең, тел туенда аерым? Һәм Ибн Масуд шунда әйтте, пәйгамбәр шулай әйткәне бар ди, иң күп хатасы, иң күп гынахы Аллаһ э, шул адәмнең баласының теленнән килә ди. Теленнән килә. Менә безнең хаталарыбыз бар, безнең бар гөнаһларыбыз, хатая дигән менә шул сизмәгән хәлдә эшләгән гөнаһлар. Шул пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте бүтән хәдисләрдә ике намаз арасында җомгадан җомгага карап, Рамазаннан Рамазанга хәтле шул хатая дигән әйберләр кечкенә гөнаһлар гафу ителә. Һәм менә шул Ибн Масуд әйтә, хатая дигән иң күбе менә шул кечкенә гөнаһлар, сизмәгән хәлдә кылган гөнаһлар кешенең теленнән килә икән. Һәм инде җәмәгать менә без шулай Рамазан аенда аеруча теге бизәнеп куябыз, матур киемнәр киеп куябыз Рамазан ае хөрмәтенә дип. Инде э, тәмле теге исләр, духилар, майлар сөртәбез үзебезгә. Шул теге бер э, Рамазан матурлыгына дип инде, хөрмәтенә дип инде. Һәм менә җәмәгать шул яктан да телебезне дә бизәргә кирәк. Менә бу Рамазан аенда бигрәк тә телебезне шул тасбихлар белән, зикерләр белән бизәргә кирәк. Күбрәк шулай кул астыбызда бәлки бер тасбих булып, шул тасбихларны тотып, инде һәр вакытта зикер әйтеп йөрик. Аннары инде безнең телебез әкрен-әкрен генә менә шул Рамазан айларында гадәтләнеп, аннары Рамазан айлары беткәч тә инде шул якка аңар җиңелрәк була карарга. Зикер ягына, тәсбих ягына күбрәк Коръәннәр укыйк, җәмәгать. Менә шул якларны бу айларда карыйк һәм инде шул тел афәтеннән Аллаһ Тәгалә безне саклап торсын һәм инде без шул э, хаталардан сакланып, кыямәттә Аллаһ Тәгалә безнең шул э, тел афәтләре өчен сорамасын. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم نفعنا وإياكم بالآية والذكر الحكيم إنه هو جواد الكريم وسميع الدعاء. الله.